Туган авыл. Бу сүз авылда туган һәр кешенең иң кадерле сүзләренең берсе. Кеше кайда гына яшәсә дә, кайда гына булса да туган авылын искә төшереп уйлана. Ул үзенең яшәгән урынын төп йорты итеп санаса да, барыбер туган авылын оныта алмый, сагына. Гомеренә бер тапкыр булса да кайтып күрә. Сагынмаслыкта түгел инде, аның саф һавасы, киң болыннары, шылтырап аккан чишмә сулары сихри көч биләгәндәй үзенә тартып тора. Арыган, талчыккан вакытта чишмәнең салкын суы белән бит кулыңны чайкап, бер йотым су ичсәң дә тәнгә нинди шифа бирә, бар арыганыңны, кайгыңны юып алгандай була. Ә урманда үскән җиләгеннән авыз итсәң, телеңне йотарлык. Болыннарында үскән чәчәкләр арасында нинди ягына юк. Әйе, кеше күңел ача, ял итә. Ә авылның ничек яшәве киләчәге турында уйланамысың? Ничек булса да ярдәм кулы сузарга әзермисең? Нинди дисәң дә ул бит шушы авыл кешесе. Үзенең беренче адымын шушында ясаган, әти, әни дигән җанга якын сүзләрне беренче тапкыр шушында әйткән. Ә бит таркалу ишегендә торган авыллар да бар. Ихата киртә авып беткән, ишек тәрәзәләр такта белән кадакланган. Калса калган булары бары 2-3 өй. Аларында да карт кырыгына яшәп ята. Алар соңгы көннәрен яшәсә дә, туган туфракларын ташлап чыгып китмиләр, гомерлеккә шунда калалар. Бәлки, алар балалары кайтып авылны тергезеп яңа тормыш башлар дип өметләнәләрдер. Ә балалары күңелендә мондый уйлар бармы икән соң? Агач өе тәмам җиргә сеңгән. Нәкъ хуҗасы инде, нәкъ хуҗасы. Кар тавына арка терәп куйган йортының да килә җылынасы. Тәрәзәләрен калын боз каплаган, хөкем сөрә шомлы караңгылык, һәм бу йортны яктыртырга теләү булыр иде инде тар аңлылык. Күкеле сәгать монда иң зур җиһаз мәрхүм карты аны сатып алган. Сердәшчесе булган балчык күке оясыннан чыгып, катып калган. Күптән үлгән вакыт төшенчәсе, тынлык кына биредә иң моңлы көй, хәле барда шәүлә кебек карчык намазлыгын җәеп намаз укый. Истә калган намаз сүрәләре, дугалары аның бар азыгы, ләхет суыклыгы ингән өйдә, кәфен кебек ап-ак намазлыгы. Сагынулар әллә шушы микән, яшәп булмый читтә канәгать, туган йортта йөрим уйларымда, вакыт саный үкеле сәгать. Җан тартыла туган туфрак диеп, сагындыра килә кайтасы, төзәтер күк җанның яраларын, сәгатьтәге күке баласы. Җан тартыла туган туфрак диеп, сагындыра килә кайтасы, төзәтер күк җанның яраларын, сәгатьтәге күке баласы.
Isке күзігі көрсәтмейді езіні, қорғашылары тузған қараудан өзгермеген бары isке таныш туймаған ол уақыт санаудан. Жан тартыла туған туфрақ дейіп, сағындыра келе қайтасы, түзәтір көк жанның яраларын, сәғаттәгі көке баласы. Жан тартыла туған туфрақ дейіп, сағындыра келе қайтасы, түзәтір көк жанның яраларын, сәғаттәгі көке баласы. Мұңлы яшим миндә күке кебек, қайтыр күнне санап уйланам, күңел күзем йөртә озын юлда, хыялларда yüzüp юанам. Жан тартыла туған туфрак дейіп, сағындыра келе қайтасы, түзәтір көк жанның яраларын, сәғаттәгі көке баласы. Жан тартыла туған туфрак дейіп, сағындыра келе қайтасы, түзәтір көк жанның яраларын, сәғаттәгі көке баласы. Сәғаттәгі көке баласы. Тормыш мәшәкатьләре адәм баласының хәтерен саектыра. Әле ярый үткән юлыбызга әйләнеп карый торган гадәтебез бар. Югыйсә каян килеп, кая китәсеңне дә онытыр идең. Зират капкасыннан чыгып, кайчандыр безнең барыбызны да бергә туплап, тулы гаилә булып яшәгән нигезгә таба атлыйбыз. Күршеләрнең капка төпләрендә берән-сәрән җим чүпләгән йөрүче әтәч тавыклар гына сагайып озатып кала. Ә безнең өй түрендә үзебез утырткан рәңгеләр кайттыгызмы дип каршы чыккан. Без яшәгән йорт юк инде. Шөкер, әлегә нигез исән сау. Аны күршеләр үзенеке итеп койма тотып алганнар. Ишек алдындагы ширәм кеше аягы басмагангадыр инде ям-яшел булып үскән. Койма буендагы хош исле әрем кычытканнар шушы йортта тулы гаилә булып яшәгән чакның хәтерен саклый сыман. Койма ярыгыннан кысылып кына эшкә үтәбез. Сөйләшмичә генә чүгәләп, бисмилланы әйтеп дуга кылабыз. Аннан нигез ташына маңгаемны куеп, хатирәләрне яңартам. Ул миңа бу нигездә яшәгән һәрберебезнең сирен сөйли кебек. Әти белән әни утырткан алмагачларны күршеләр кисеп ташлаган. Алмага бала-чага керә имеш. Керсәсен, әнием күзләр җиткәч, ул алмаларны чиләкләп җыеп балаларга үзе өләшә иде бит. Шул чактагы сөенеләрен белсәгез инде, әниемнең сабыйларына сыйлый алганнан норасы сыман куана иде ул. Рәнҗеткәннәр алмагачларны. Гомер уты менә шулай сүнә бара күрәсең. Киндек каны тамган нигез һәрберебез өчен мәңгелек. Еллар узган саен ул безне гомер буе үзенә дәшеп тора. Бакча башында тын гына инеш ага.
Без анда аякларыбыз шибилеп биткәнче измә изеп уйный идек. Инеш буйлап искәрәк күтәрелсәң, изге чишмәгә килеп чыгасың. Үги ана яфраклары белән каймаланган изге чишмәгә без алмалы чиләк киентеләр белән суга килә идек. Хәзер чишмәгә илтә торган сукмакны үлән баскан. Кыз кыркын су тәмен татырга өлгерми калган, әлкәннәренә тормыш мәшәкате баскан. Чишмәнең гынахсыз күзләре шиксез күкне күзли бүген. Алар яшь парларның вәгъдә бирешкән мизгелләрен сагына. Йолдызлар атылганын күреп кенә куана хәзер чишмә күзләре. Авылда әниләре чишмәдән алып кайткан сабыйларны да очратмассың. Кендек әбиләре юк бит хәзер, шуңадыр чишмәдән бәби алып кайтмыйлар бугай. Менә бит авыл ничек үзгәрә. Аяк очларына басып, сиздерми килгән көз сыман кеше хәтерен җилләр урлый. Ә мин урамда кар астына су төшкәч, гөрләү агызып куанган, күлләүкләрдә кәгазь көймәләр йөздереп уйнаган чагымны сагынам. Күккә багып, ак болытларны кышкан чак әле генә иде кебек. Эй, гомер. Адәм баласы тәпи йөреп киткәндә үк табигатькә сыена. Бездә арыш басуына күк чәчәкләр җыярга килә идек. Аннан тақыя үреп башыбызга киябез. Туган авылым бернигә алыштыргысыз гүзәл, оҗмахка тиң иде шул. Ул бүген дә балачакның жуелмас хатирәсе булып күңел түренә кереп урнашкан. Без үскәндә басу өстендә тирбәлүче җырчы тургайлар гына күренми. Кайларга китеп югалдыгыз сез тургайлар дип аваз саласы килә. Кушкайларымны очратсам, сабый чагым каршыма йөгереп чыгар сыман. Тургайлар да күренми, балачак иленә дә юл ябык. Узган гомерләргә йөгереп кенә кайтам димә икән. Авыз суларын китереп, болында әнис, балтырган, кузгалак, кәҗә сакалы белән сыйланган үткәнем хәтер экраны аша уза. Мондый тәмле болын сыйларын хәзерге балалар белми дә бугай. Ни кызганыч. Балачак уйларым белән әрем, алабута арасыннан кабат туган нигеземә әйләнеп кайтам. Әле мин хәзер дә күреп, ишетеп җиткермәгән әллә нинди серләре бар аның. Бөтен яшәешебезнең җылысын саклый бит ул. Мин үзем дә шул серләрне ишеттер булып, безне дөньяга китереп, төрлебезне төрле якка очырткан нигез сиңа тезләнәм. Адәм баласын гомере буена туган туфрагы, нигез оясы озата бара. Еллар узган сайын кадерледән кадерле шул туфрак җылысын тоеп, әле бу дөньяда вакытлы чыгына булса да, кемгәдер кирәклегеңне сизенеп яшисең. Бу тойгы туасы көннәргә өметләндерә. Туган нигезең дәшеп торганда бигрәк тә. Кеше китә, туган җире кала. Торган нигезе кала буйыгып, чишмәләре кала, болыннары, биек тавы кала моңаеп. Кайтыр әле кеше, бер сагынып уйнап үскән яшел үзәнен урап алган булыр кычытканнар туып үскән аның нигезен. Бакчаларда булган алмагачлар кырып беткән булыр күптәннән, еллар узган, сукмак югалган һәм ширеп ауган иске киртәләр. Вакыт чаба. Сигелтәләр аша киң болында чапкан колондай, шул тугайда балачагы кала, яшьлек кала сагынып елардай. Кеше китә нигезен калдырып, тузаннарны юлдан тузгытып, яшьлек җәе кала моңсу гына, күзләренә аны озатып. Ташландык нигездән дә шыксыз, котсыз күренеш бар микән бу дөньяда? Әйтерсең лә кешеләр бөтен ямне, бар матурлыкны үзләре белән алып китәләр. Кайчандыр көн иткән төшләрендә кайгы хәсрәт эзләрен генә калдыралар.
şemine Көңіл толы сағышым Башларымда міңді бір ой Үйге қайтып барышым Ишік қапқаларының бегін Oşam kız yaşın bile Kirem bala şaklayga Bir avda kütmeyik bilem İşi kopkalarının bigin Oşam kız yaşın Kürem bala şaklayga Bir avda kütmeyi bilem Ekke yenke isen kebek İşitile sözleri Vakıtlı şanigiz taşlap Gitken gibi gözleri Deşerler koktun ışkına Qaytığız kütürmegiz Biz ömür iken negizge Qışıtqan üstürmegiz Allah ruhuna bağışlap Oturup kılgaşıdığa Küzünü gitken koşular kebek Şığabız tağan yolga Iyerek babat Yaşar alaşmın sağır Tepi basıp gitkenlige Dikleme yolunu yazmış Yere kabat küngelige Yaşar alaşmın sağır Tepi basıp gitkenige Bekleme yolunu yazmış Tepi basıp gitkenige Bekleme yolunu yazmış Yazığa direk. Tibri kış oyası üç butakta ota soklap tıra. Enke kışkayı bepke çıkarmakşı kuzgalmayı tıngan egel utıra. Küzgü direk. Tibri kış oyası pıskı küzgü yangar kışlar gitken. Boş uyada жылы eseri yok, hemmesi de vakıtlı şeyken. Kışkı jilde kaldı kış uyası. Olda boşluk, jil hem kış salkını. Tanıysın mı kışı yazmışını? Eligine soyrap durgan uya boş kaldı. Sündü, tamam tındı.
Ямле дә һәм шул ук вакытта бераз моңсу булачак хәтирәләрен искә төшереп, безнең күршедә ташландык йорт тора. Элегрәк мин әле бәләкәй чагында бу йорт гөрлей. Бала чага тавышы, тәмле аш исләре, табак савыт шалтыраган тавышлар йортның илаһи бер җанлылыгын, матурлыгын, үзенә күрә бер хозурлыгын, мәгърурлыгын белдерә иде. Әҗәйге иртәләрдә хуҗабикә күршеләре белән авыл яңалыкларын уртаклаша көтү куа. Кояш баткач, тымызык кечләрдә сөт исләре аңкытып, чебен-черки ияртеп ишек алдына көтү кайтып керә. Ишек алды янә мал һәм аны каршы алучы бала чага тавышы белән тула. Ишек алды түрендә уларның бөтенесендә горур гына күзәтеп утырган йорт, шушы вакыттагы авылның мөхтәбәр өлкән ак сакаллары кебек үзенә күрә бер рәхәт мизгелләр кичергәндер. Гомер еллары үзенекен итте. Өй тулы бала чага үсеп җитеп, кош балалары кебек кайсы кая таралыштылар. Оларны җил яңгыр тидерми кадерләп үстергән әткәй белән әнкәй дә күптән гүр иясе инде. Шаулап гөрләп торган йорт тынып калды. Бәләкәй төпчек мала ясап куйган сыерчык оясында һәр яз сайын кайтып, матур итеп сайрашып, балалар чыгарып үстерә торган купшы сыерчыклар да никтер бу ихатада соңгы елларда күренми башлады. Кыш көннәрен ялгыз йортны бөтен ишек аллары белән аяусыз кар көртләре басып китә. Әҗәйләрен әдәм буе булып кытырынып кычыткан үсә. Кеше яшәмәгәч, хәтта өй лапас кыегында чыркылдашучы тик тормас чыпчыклар да качып китте биредән. Ә мескен ялгыз йорт күршедәге яңа салынган өйне, андагы җанлылыкны, чыршып килгән бала чаганы, морҗадан ургылып чыккан аксыл төтенне, хәтта өй кыегындагы чыпчыкларны күреп, сәер генә калтыранып куя. Мин шәхсән үзем ел сайын авылга чираттагы ялыма кайткач, ялгыз йортка карап кызгану һәм борчу катыш хисләр кичерәм. Шушы минутларда миңа моңсу булып китә. Күз алдыннан балачак хатирәләре уза. Бу ялгыз йортта әкрен генә сыкрап, әрнеп, кешеләргә күрсәтмичә генә күз яшьләрен агызып елыйдыр сыман тоела. Кешеләр, ник сез минем ялгызымны ташлап калдырып киттегез? Әле бит миндә сезнең белән яшәрлек көч, куәт җитәрлек. Кайтыгыз зинһар. Бик сагындым сезне. Әйдәгез әле рәхәтләнеп бергә гомер кичерик дип дәшә сыман. Авылларда шундый хәлгә дучар ителгән, үзләренең хуҗаларын сагынып көтүче күпме ялгыз йорт бар. Кайтыгыз. Ятим итмәгез кешеләр, төп нигезегезне, бәлки сез кайткач буш торган ояларга да бар сыерчыклар кабат әйләнеп килер. Тәрәзәләрдә күптән утылар сүнегән, и хуҗасы белмим каядыр. Җилләр исеп ашкан капкаларны, күршеләре ябып куядыр. Тәрәзәләрдә күптән утылар сүнегән, белмим алар кайчан кабаннар. Исәнлеген теләп дога кылам, и хуҗасы бәлки табалар. Тәрәзәләрдә күптән утлар сүнегән,
Tәрәзеләрдә күптән утылар сүнегән, утсыз йортка кемнәр керәдер? Үй хуҗасы нишләп йөргәнен Ходай гына бәлки беләдер. Тәрәзеләрдә күптән утылар сүнегән, белмим алар кайчан кабаннар. Исәнлеген теләп дога кылам, үй хуҗасы бәлки табалар. Tәрәзеләрдә күптән утылар сүнегән, үй хуҗасы белмим каядыр. Җилләр исеп ачкан капкаларны күршеләре ябып куядыр. Тәрәзеләрдә кинәт утка бынса, үй хуҗасын хәлен белгеррек. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Тәрәзеләрдә кинәт утка бынса, үй хуҗасын хәлен белгеррек. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Ул да бәлки инде арыгандыр, туган яктан читләрдә йөреп. Туган яктан читләрдә йөреп. Күпме калалар, авыллар, йортлар, өйләр күргән бар. Һәрбер өй күпме язмышлар тине. Авыл өйләре үзләре генә дә күпме ул кызлар үстереп, кош балалары шикелле аларны кайларга гына ашырып җибәрмәгән. Шунда туып, шунда гомер итеп киткәннәре бихисап. Һәр өйгә кайгысы да, шатлыгы да кирип чыга. Язган ризык ашала, татыр рәхәтләр татыла, күрер михнәтләр күрелә, сырхау, газаплар кичерелә. Учакта ут булса, өй термәкле. Тәрәзәдә яктылык булса, йорт күркәм. Кеше язмышы үзе бер роман икән, өй язмышы үзе эпопея. Илдә андыйлар миллионнар. Кешем, мин синең хакта уйлыйм. Сен күпме ишекләрне ачасың, төрле язмышларны бәйлисең, тегесенә, монысына сәбәпче буласың, үзеңне ни җитәкли. Йөрәгеңдә нинди учак уты йөртәсең, яңа иләргә нинди ут ялкыннар илтәсең. Ана сөтеннән, учак кузыннан синең йөрәккә күчкән утта җылынучылар бардыр дим. Туң күңелләрне эретәсе, өшегәннәрне җылытасы да бар бит. Өеңдә дә, йөрәгеңдә дә сүндерә күрмә утыңны кеше. Авылларны ташлап киттек. Туаш калада батабыз. Авылга без бармыйбыз шул, авылга без кайтабыз. Калада яшәү бәхетме, әллә иң зур хатабыз? Тик авылга бармыйбыз без, авылга без кайтабыз. Монда бабам иген иккән, ат уйнаткан атабыз, шуңа авылга бармыйбыз, авылга без кайтабыз. Еллар узар, соң кат кайтып, зиратыңа ятарбыз. Авылга без бармыйбыз шул, авылга без кайтабыз.
китесіз, ник алай итесіз, үзәкләрне ник әзәсіз. Сіз қайсы жерлерде, сіз қайсы иллерде, сағынымын нишеклер түзәсіз. Анаттырмас киште düşer әліске, үзіңіздің туған яғыңыз. Қайтарсыз барыбір, қайтарсыз әлі бір, таш болмаса әгер жаныңыз. Сызланасыз микен, мұңланасыз микен, қадірлісіз микен жырларына. Анаттығыз мені, юғалттығыз мені, бізге қойты тұрған юлларына. Анаттырмас киште düşer әліске, үзіңіздің туған яғыңыз. Қайтарсыз барыбір, қайтарсыз әлі бір, таш болмаса әгер жаныңыз. Ғазиз туған жерге, қайтмайсыз неге бірле, шет еллерде ғұмыр еткеннер. Иттігіз яшілейсіз, нешікілер яшейсіз, негізлерін ташлап кеткеннер. Анаттырмас киште düşer әліске, үзіңіздің туған яғыңыз. Қайтарсыз барыбір, қайтарсыз әлі бір, таш болмаса әгер жаныңыз. Қайтарсыз барыбір, қайтарсыз әлі бір, таш болмаса әгер жаныңыз. Таш болмаса әгер жаныңыз. Қайтарсыз әлі бір, қайтарсыз. Балалар үстергәндә өй гөрләп шаулап тора. Бала көлүе, тавышлануы, елавы да ыгы-зыгысы да еш була. Бер чак алар үсеп җитәләр, канат ярган кош балалары кебек туган оядан берәм-берәм очып китә баралар. Укыйлар, эшлиләр, үзләре гаилә коралар, үз бала-чагалары була башлый.
әмма туган йорт аларны барыбер тарта. Якын яшәсәләр, онык-оныкчалар белән атна сайын кунакка киләләр. Җәй көннәрендә, олы бәйрәмнәрдә ерактагылары да кайтырга форсат таба. Шундый чакларда тын калган яңадан гөрли шаулый башлый. Онык-оныкчалар кинәнеп уйный, шаулаша, елашып та ала. Туганнарның сөйләшеп сүзе бетми. Ашар чак җиткәч, барысы да бер табынга җыела. Өй хуҗалары, әти, әни үстереп чыгарган бар кышларын бер ояга кире җыйган кебек кинәнеп, эчке бер рәхәтлек кичереп утыра. Балаларыңны, балаларыңның балаларын бергә җыеп, аларның шат йөзләрен күреп, тигез тормыш көткәннәренә кинәнеп утырудан да олы бәхет бармыни ата-ана өчен. Дан булып та түгел, хан булып та түгел. Син кайтырга тиеш туган якка. Син кайтырга тиеш намус, вөҗдан булып туган нигезеңә акбуз атта. Кан булып та түгел, тап булып та түгел. Син кайтырга тиеш туган якка, син кайтырга тиеш саба җиле булып, ачык тормаса да иске капка. Син кайтырга тиеш сөю, өмет, язлар шавы булып кырау төшкән чакта, нигезебез ишелмәсен өчен тәмам без басарга тиеш әле сакка. Yazmışlarım iken, yolğışlarım iken, şit yerlerde uzğan ömürler. Yaşlığımның tağın, sağınam min tağın, bigirek neşke indi күңелләр. Шәшәкле бер языда, сусаганда назыга, мине кайтырмын туган ягыма. Башка яманайып, һаман сөям диеп, әйтер өчен сөйгән ярыма. Гомер узып киткән, инде язлар җиткән, туган якка кошлар кагына. Торналарның җыры нигә шулай моңлы, тулы хисләремә кагыла. Шәшәкле бер языда, сусаганда назыга, мине кайтырмын туган ягыма.
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Ялгыз йорт сагышы» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар «Дөньяда сүзем калыр» һәм Гайса Хусейновның «Таштагы язулар» китапларыннан, «Өмет» гәзитләреннән алынды. Дания Гайнетдинова парчасы, Мөнир Вафин, Өгел Шәшәк, Зөлфәт, Илдус Фазлетдинов, Эдуард Мустафин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илдар Әхмәтов башкаруындагы «Күкеле сәгать», Нәфкать Нигъматуллин башкаруындагы «Ялгыз нигез», Резида Шәрәфиева башкаруындагы «Ялгыз йорт», Илсаф башкаруындагы «Кайтырсыз әле бер» һәм Айгөл Сагынбаева башкаруындагы «Туган як» исемле җырлар бизәде.